Xayrlı irteler barcha yaratgan tamaşaçılarımızga tilep topşıruunu başlayız. Hem ekranlar aldına güzel hatın kız Daniyalova Gülsine Rinat kızın şakırıp alabız. Bugün 4 dekabr günü ol üzünün 25 yaşlık юбилейлы туğan günün karşılığı. Матур юбилейі bayramı bilen ihlastan anı evisi Fatıma hanım, apası Nasiha, abısı Rinat gayrileri bilen kutlap жылы tileklerin jitkireler. Gaziz balam, süyüklü singilimiz 1997 yılının qar buranlı 4 dekabr gününde 25 yıl illik Kurmayevka avılında gailede birden bir kütüp alıngan hem yaratkan bala bulup yaktı dünyaga avaz saldı. Әнисе Najiye'nin ulu бәхете bizning barabızның da tatlı kuvanışımızga әйленді. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, Безенчук шәһәренең медицина күллиятендә белем алды. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, үз һөнәре буенча Самара шәһәрендә хезмәт юлын башлап җибәрде. 2021 елның гыйнвар ayında үзенең ылы мәхәббәте, зур ширкли авылы егете Султанны очратып, матур гаиләсен кырды. Бүгенге көндә алар матур пар булып, Кузнецк шәһәрендә яшәп киләләр. Балабыз үз һөнәренә тугрылыклы калып, халык сәламәтлеге сагында хезмәт куя. Аның һөнәр сайлавы да бит бушка түгел. Ылы йөрәге, киң күңеле, һәр вакыт кешеләргә ярдәм итәргә, игелек кылырга ашкынып тора. Шуңа да ул ак халатлы фәрештә буларак эшләп килә. Анығым, сөйекле сеңелебез турында сөйләгәндә, аның кечкенәдән үк бик җаваплы, җитди булуы турында әйтергә кирәк. Һәр вакыт әнисенә, без якыннарына ярдәм итәргә тырыша. Һәр көн шалтыратып хәлләр белешә. Шулай ук кечкенәдән үк бар эшкә өйрәнергә тырышты. Шуңадыр, аның кулыннан бүген барысы да килә. Пөхтәлек яратучы, тәмле ашлар пешерүче балабыз, гаиләсендә дә яратылган хатын һәм сөекле килен. Газиз анагым, 25 яшь ул бик дәртле, бик матур чак. Бу вакыт күкләрдән йолдыз да алып була шикелле тоела. Шуңа да без гомереңнең һәр бер минутын үз файдага җибәрергә телибез. Бар канатың Султаның белән бар авырлыкларны да бергә җиңеп чыгып, бер-берегезне яратып, хөрмәтләп, кеше сүзен тыңламыйча матур яшәсәгез иде. Эшеңдә бүгенге көндә бик хөрмәт ителгән кеше син. Шуңа да алда уңышлар телибез. Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре үзләре сине саклап йөртсеннәр. Гомере буе янәшәңдә якыннарың барын онытма. Без һәр вакыт ярдәмгә килергә хәзер балабыз. Ширек гасыр вакыт узган, син дөньяга туганнан, безнең өчен бик тә якын, сөйгән кеше булганнан. Әбекәй дип эндәшкәндә күңелем канатлана, сине күргәч йөрәккәем, балакаем шатлана. Гаиләң бәхет дәрьясында йөзсен гомер буенда, насыйп булсын утырулар, оныкчалар туенда. 25 бик аз әле, сыкланырлык бәйрәмең, кабул итеп ал син бездән ихлас теләк бәйләмен. Теләгебез сәламәтлек, калганын Ходай бирер. Бер артлы юбилейлар алда балабыз килер. Ә бүгенгә котлы булсын юбилейлы туган көн. Безнең бәхеткә дөньяга балакаем туган көн. Кадерле Гөлсинә Ринатовна, юбилеегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетләрең тулып ташкан зур хыяллар кырасың. Кадерләнеп гомереңнең, елларның алтын чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп алабыз тагы. Кадерләнеп гомереңнең, елларның алтын чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп алабыз тагы. Дусларың килгән котларга бөтен дөнья нур чәчә. Ак чәчәкләргә күмелеп бәхетле булып яшә. Кадерләре
қойып